23 июльдә Алабуга шәһәрендә Туган Батыр җәядән ук ату буенча беренче бөтен Россия турниры узды. Турнир Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланды. Туган Батыр дөньяга кеше кыйммәтләрен һәм халык мирасын бүләк итүче татар герой образы. Biz беләбез, уктан ату бу Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламның сөннәте булып тора. Пәйгамбәрбез безгә әйтеп калдырды. Уктан атыгыз, атта йөрегез, суда йөзегез дип. Һәм һәрбер мөселман әлбәттә шул сөннәтләрне үтәргә тырышырга тиеш, көчле булырга тиеш, рухи яктан да һәм дә физик яктан да. Ярышларда илнең 10га якын төбәгеннән укучылар катнашты. Алар Дагыстан, Башкортстан, Мәскәү, Удмуртия, Әстерхан һәм Самара өлкәләреннән, Татарстанның төрле районнарыннан һәм шәһәрләреннән килде. Чарага катнашучылар арасында уктан ату осталары да, әле өйрәнеп килүчеләр дә бар иде. 80-гә якын кеше килде турнирда катнашырга. Һәм ориентировочно безгә 2 ай бирделәр. Моны җыер өчен спортсменнарны авыр булды әлбәттә. Ләкин җыйдык, оештырдык. Хәзер безнең теге иске мәчетнең фундаментында намаз үткәреләчәк. Киләсе елларга өмет итәбез. Шундый тагын да биегрәк турнирлар оештырылачак. Как определить, кто выиграл? У кого больше стрел попало в желтое, тот и выиграл. На самом деле, у кого больше очков. Желтое – это попадание 5 очков, красное – 4, а синее – 3. Монда Коръән укучылар чыгыш ясады, интерактив мәйданчыклар, осталар шәһәре һәм төрле мастер-класслар үткәрелде.